Dostlar, hayırlı günler başağızga da. Şuşa matur jeygi günde biz Ulu Yeki Oğul Jirliginde Qunaqda. Türlü meşakkatler bilen Yeşilüzen gazetesine yazılırga ülgürmegen yoktaşlarımızga jiddiyesiz hinişli haberimiz var. Bu arretik 7 iyundan 17 iyunga kadar gazetega taşlamalı beyeden 690 so'm 96 tiyinden yazılıp qala olasız. Ülgürügiz dostlar. Ağız eleminde gürttelgi bolmay. Uazlar bilen Qadmen orasında yana tiplisi balıqqa kelgen. Subhanallah. Näse üstegeler dip sorasagыз, bizning respublikada birinchi bo'lib Golubika üstege motaşalar. Şunun için әлегә күстия дип куркып сөйләмичә торыйк, әмма сезгә генә әйтәбез. Алла бирсә, барысы да шәп булыр. Күп итеп сарымсак үстерүче Люция Римадиева хуҗалыгына да сугылдык. Киттек дуслар. Люция ханым, менә безнең белән сарымсак утырту рецепты белән бүлешә. Мондай кибет ашламалары юк. Yok. Только үзегезнең. Тирис салабыз әнә, тирисі біз менә монда бар, монда бар. Ашламасаң чиртә ул. Ашламасаң чиртәде, ие. Башта суқалаганчы не салабыз? Тирис. Башка жылны чиреме саладыр, но быел күп булгач не салмады. Бәлки сезнең дә сарымсак үстерер өчен үз сөйләрегез бардыр, дуслар. Безнең белән комментарийларда да бүлешегез.